Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın rahmeti bilen bizning Rajab oylari endi tamamlanıp kele. Allah Teala şuşu aylarımızны kılgan gıybetlerini kabullardan kıla kursun. Günahlarımızны Allah Teala keçire kursun. Hem elbette endi şuşu Şaban Ramazan ayların şulay yok gıybetet bilen ötkerlige Allah Teala nasip etsin. Нык iman, kamil, selamet irek nasip eylesin. Muhterem kardeşler, endi bugün sileşip bitesi sözümüz bulur idi. Müslümanlar arasında bulgan münasebetler turunda. Yani Müslümanlarning bir-birsine nindi münasebette bularga tiyishligi turunda. Bu tema, muhtaram kardeşler, o bek zor. Ana endi sizlarga bola saatlar bo'yi. Anda bek ko'p tiyishlay birlar bor anda. Нәрсә эшләргә тиеш, нинди булырга тиеш, ничек карарга тиеш һәм башкасы. Ләкин минем инде алып китәсем килә ике әйберне. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисе бар шулай бит. Ул безгә шушы хадистә дип китә. ولا تحسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا һәм башка шушы ахырга кадәр инде. Бер-берегезгә көнчелекләшмәгез, бер-берегез белән дошманлашмагыз, бер-берегезгә каршы тормагыз, бер-берегезнең сатуына каршы төшмәгез дип инде. Инна гыйбадаллаһи ихванан, мөселманнар алар Аллаһның кыллары бөтенесе дә бер туган кебек булырга тиеш дип инде шундый хадис бар. Әмма әйтәм бит ул хадисне тиз генә әйтеп китсәң, күп нәрсә аңлашылмыйча да калыр. Шуңа күрә бүгін сөйләшәсеп килеп китәр иде шушы көнчелек бер-береңнән көнләшү турында һәм бер-береңгә дошманлык күрсәтү турында. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мин моны ике өлешкә бүлдем, берсендә сөйләшербез татар телендә, берсендә сөйләшербез рус телендә. Шулай итеп, татар телендә, рус телендә белгән кеше инде бик күп гыйлем ала дигән сүз. Бик күп гыйлем ала. Рус телен генә белгән кеше кызганча каршы ярты гына гыйлем ала. Шулай бит. Менә ул телләрне белү ул мөхтәрәм кардашлар бик файдалы. Күп телне белгән саен күбрәк гыйлем аласың. Шулай бит. Шуңа күрә дә күбрәк телләрне белергә тырышырга кирәк. Инде иншаллаһ татар телендә без сөйләшеп китербез дошманлашу турында. Вала табагаду. Ягъни аль-бугд. Бер-береңгә күрсәткән тискәре хисләр, дошманлык хисләре, бер-береңне яратмау. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне әйтә, тыя бу хәлдән. Бер-берегезгә начар карамагыз, ягъни бер-берегез белән дошманлашмагыз, бер-берегезне дошманга санамагыз ди. Дошман дигән сүз ул теге ничек дип әйтик инде сугышу дигән генә сүз түгел, күңелеңдә мөселман кардәшеңгә карата ниндидер бер тискәре хисләр тоту. Яратмау мөселман кардәшеңне. Менә бу кызганычка каршы мөселманнар арасында бар. Яшерен батырын түгел, шулай бит. Бер мөселман кешесе турында сүз китсә, ул дигәндәй, ул мондый, әлфәлән, әлфәсвәтән. Ягъни без карарга тиеш иң беренче булып, мөселманнарны караганда, иң беренче карыйбыз ул мөселман кешесе. Менә шушы безнең башыбызга китәргә тиеш, ул мөселман. Һәм ул мөселман булганга күрә, без инде күп нәрсәне шушы мөселманлык күзеннән чыгып карыйбыз. Менә татарларда шундый бер теге яхшы әйбер булган. Мин аны хәзер бардырмы, юктырмы әйтә алмыйм инде. Бер участковый белән сөйләшкән идек. Никах укыган идем яңа. Участковый әйтә, ул Биктау районында участковый, урыс авылларында да, татар авылларында да участковый ул. Берничә авылга хәзер бер участковый, оптимизация, аларда оптимизация бар, эшләре күп. Һәм ул әйтә, менә ди, урыс авылына чиреп туйдым инде ди. Берсенең тавыгы югасы да участковый чакырталар ди. Кышкырышсалар да участковый чакырталар ди. Кыймалары алса да участковый чакырталар ди. Татар авылында кеше үлсә дә участковый чакыртмыйлар ди. Кешене үтергәннәр урам уртасында ди. Участковый чакыртмыйлар. Килеп сорыйсың ди, кем күрде, нәрсә күрде? Юк, без нәрсә күрмәдек. Юк. Үзе җыгылгандыр. Алай. Аркасында пычак кадалган шулай бит, үзе җыгылган. Нәрсә күрмәдек. Юк. Шулай бит инде. Ул мөхтәрәм кардәшләр, теге мин әйтмим аны, теге үтерүчене, җинаятьчене якларга кирәк дип. Ләкин менә шушы элек татарларда шундый бер хис булган. Мөселман кешесен саклау, яклау дигән әйбер булган. Сатмау дигән әйбер булган. Ягъни ул аңа мөселман дип караган, нинди генә начар булса да. Нинди генә ул аңа начарлык китергән булса да, ул аны гафу итәргә тырышкан, мөселман дип караган ул аңа. Бу мөселман кешесе бит дигән.
Аңа бер нәрсә эшләсәм, Алла сакласын, начарлыгы тияр дигән. Менә әгәр дә шулай ук игътибар итсәгез, Зәңгәр шәл дигән спектакль бар. Аны инде күп кеше уйлый, бу диннән килә торган спектакль дип. Ул диннән килә торган спектакль түгел. Бу спектакль дин әһеленнән килә. Ягъни анда бит ишанны 4 хатын алганга беркем дә тәнкыйтьләми. 5нче хатын алганга тәнкыйтьлиләр ишанны. Игътибар итегез, аның 4 хатыны бар, аңа беркем бер сүз әйтми 4 хатын булганга. Әмма шуның өстенә тагын яшь кызны ала 5нче хатын итеп. Менә шунда ишанны тәнкыйтьлиләр. Бу дөрес әйбер түгел дип. Менә моңа игътибар итәргә кирәк. Шуннан соң кызлар сөйләшеп утыралар шушы ишан турында. Менә ишан тегеләй булай дип яманлый башлагач, берсе әйтә, алай әйтә күрмәгез. Ишанның дагасы төшәр, бәддагасы төшәр, үзегезгә башыгызга булыр дип, менә шулай торып әйтеп куя арасыннан берсе. Ягъни хәзрәтнең, ишанның, мөселман кешесенең дагасыннан, бәддагасыннан, аның турында начар сөйләүдән халык курыккан. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, безнең халкыбызда да элек булган бер-береңне шулай бит мөселман итеп күрү, начар булса да, ул аны мөселман дип караган. Мөселман булгач инде күп нәрсәгә ул күз йома торган булган һәм үзара бу мәсьәләне алар хәл итәргә тырышканнар. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, беренче чиратта шулай бит бер-береңне дошман күрмәскә дигән сүз. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Иннамал муъминуна ихва." Мөселманнар алар туганнар ди. Алар туганнар. Туган дигән сүз урысча братья була инде шулай бит. Татарча андый сүз юк. Братья бар кардәшләр, бар туганнар. Ягъни бу күпмедер күләмдә шушы мәгънәсен ачып күрсәтә. Шулай бит. Ах, ул гарәпчә туган дигән сүз. Бер туган энең яки абыең. Шулай бит инде. Ах. Ихватун күплек саны, шуңа күрә дә мөселманнар алар үзара туганнар. Менә синең күршең мөселман икән, яки башка кеше мөселман икән, син аны туган дип кара инде. Син аны туган дип кара. Кай вакытта мөселман булмаган туган ул ераграк та булып чыга. Мөселман кардәшеңә караганда. Шуңа күрә дә мөселман кардәшлек ул кан туганлыкка караганда якынрак булып санала, мөхтәрәм кардәшләр. Хәтта сахабаларның берсе Әбу Бакр радиллаһу анһу, аның малае Габдуррахман әле ислам кабул итмәгән була Бәдер сугышында. Һәм шушы сугышкан вакытта, аннан соң ислам кабул иткәннән соң әни шушы сугышны искә төшереп утыралар. Габдуррахман әйтә радиллаһу анһу, әти ди, шушы сугышта мин синнән качырга тырыштым ди. Сине күрмәскә ди. Синең белән сугышасым килмәде ди. Ягъни башка мөселманнар белән сугышкан, әмма әтисе белән күрешергә теләмәгән. Чөнки ди, синең белән күрешсәм, мин сине ди үтерә алмас идем ди. Әтисе әйтә, әгәр мин сине күрсәм, мин сине үтерер идем ди. Менә кан туганлык шулай бит. Бу монда югала, хәтта ислам дине булмагачтан шулай бит инде. Ул аны улы итеп күрми башлый хәтта. Аның өчен беренче чиратта мөселманлык тора башлый. Менә шуңа күрә дә мөселманлык дигән сүз ул кай вакытта кан туганлыкка караганда да өстенрәк тора, мөхтәрәм кардәшләр. Әгәр дә синең туганың, улың, әтиең яки башка туганың мөселман икән, монда инде тагын истәмә аңа йөкләнә вазифалар. Аның каршында ихтирам. Ул кан туган гына түгел, ул әле дини тагын мөселман туганда булып чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Аллаһ Тәгалә белән ант итәм, сез җәннәткә кирмәячәксез ди, иман китермичә ди. Ягъни иманлы булмыйча сез җәннәткә кирмәячәксез ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Бу инде аңлашыла шулай бит. Ничек инде? Имансыз җәннәткә кирип булмый. Бүген иртә белән генә шунда теге бәне группага җибәргән идем. Бер видео кызык. Бер поптан сорыйлар. Бер хатын кыз сорап бирә. Скажите, пожалуйста, батюшка, ди, как относится христианство к Аллаху ди? Урысча әйтәм инде, теге урысча сорагачтан дөресрәк килеп чыга ул. Как относятся люди христианство к Аллаху ди? И как мусульман будет судить Иисус Христос ди? Поп югалып калды. Ул әйтә, Аллах ул шул ук Алла ди, Бог ди. Англича God шулай бит инде, аны теге исеме шулай ук, даже христианнар да Алла дип әйтә алалар ди, Аллах дип әйтә алалар ди. А вот как будет судить Иисус Христос мусульман, мин белмим ди. Бәлки бөтенләй аларны ди хисап кылмас ди.
Мин әйтә алмыйм ди. Югалып калды шулай бит, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә бездә мөселманнарда җавап бар. Ягъни син иманың юк икән, син җәннәткә кермисең. Монда аңлашыла. Монда теге без югалып калмыйбыз, безгә әйтәләр. Әйтәләр икән, иманлы кеше керәме? Иманлы кеше җәннәткә, имансыз кеше җәннәткә керми. Всё, булды. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дәвам итеп әйтә. Ва ла ту'мину хатта тахаббу. Бер-берегезне яратмыйча сез иман китермисез ди. Ягъни иман ул Аллаһ Тәгаләгә ышану гына түгел икән. Мин Аллаһка ышанам дип әйтәсең, һәм мин Аллаһны таныйм, Аллаһу әкбәр, ла илаһа иллаллаһ, субханаллаһ. Матур сүзләр әйтәсең син, әмма мөселман кардәшеңне яратасыңмы? Анда түз димәгән, ярат дигән. Мөселман кардәшеңне яратмыйча, синең иманың дөрес булмый. Күпме генә син зикр ит, намаз укы, күпме генә Коръән укы, синең иманың дөрес түгел. Мөселман кардәшеңне яратмыйча, бер-береңне яратмыйча. Кайбер мөселманнарны яратасы килми, дөрес. Тышкы кыяфәтенә карап, аларның сөйләшүләренә карап, әмма ул мөселман. Беренче талмыйсың. Берсендә берәү сөйли, каядыр Чувашия якларында бардык ди. Бер татар әбие килә ди. Татар әбие анда ниндидер теге чакыр шикелле басма кебек куйганда татар әбиен күргәч ди, мөселман җегетләре сикереп тордылар да ди. Бу әбине кулдан тотып басмадан чыгардылар ди. Аның артыннан бер чуваш әбие киләдер иде. Ноль внимания. Ул ди мискин ди, авыр ди, чыга алмый ди, селкенә ди, нитә ди, ноль внимания ди яңгыр. Мин әйтмим инде алай булырга тиеш дип, мөхтәрәм кардәшләр. Сез мине дөрес аңлагыз. Әмма менә шушы әбинең мөселманлыгына карата, бу әбинең мөселманлыгына карата, шулай бит, егет кешеләрнең, шушы егетләрнең нинди ихтирамы бар. Нинди ихтирамы? Шуңа күрә бер-береңне яратмыйча, әбиме ул, бабайме ул, шулай бит, яшь кешеме ул, хәтта мөселман баласы, йөгереп йөрсен мөселман баласы, син аны барыбер айрым күбрәк яратырга тиеш башка балаларга караганда да. Чөнки ул мөселман баласы. Әгәр синең күңелеңдә иманың дөрес булса, син мөселман булсаң. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның безгә әйткән сүзе, иманың дөрес булсын өчен бер-берегезне яратырга кирәк ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең шундый сүзе дә бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ла таттахизу гадуя ва гадуакум аулия. Аллаһның дошманын һәм үзегезнең дошманыгызны дус итмәгез ди. Ягъни әгәр дә кемдер Аллаһ Тәгаләгә дошман икән, дингә каршы чыгучы кеше икән, мәсәлән, ислам диненә шулай бит инде, аларны дус итмәгез ди. Аулия дигән сүз, дус дигән сүз, моны дөрес аңларга кирәк. Дус итмәгез дигән сүз, ул йөрәгегезгә кертмәгез дигән сүз. Аралашмагыз дигән сүз түгел ул. Йөрәгегезгә кертмәгез дигән сүз ул. Йөрәктә булырга тиеш мөселман кардәшең синең. Якын дустың, кунакка килеп бергә чәй эчүче, гаиләләр белән дуслашып йөрүче булырга тиеш синең мөселман дустың. Аралашырга ярый бөтен кеше белән дә. Аллаһның дошманы булса да аралашырга кирәк, дәгъват кылырга кирәк, әмма ул дус булырга тиеш түгел. Дус дигән сүз менә бу вәли, йөрәккә якын кеше дигән сүз ул. Күңелеңгә син аны кертергә тиеш түгел, чөнки күңелеңгә керттеңме, син үзең дә шуңа әйләнәсең. Син аны хуплый башлыйсың дигән сүз ул. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә монда Садыйк, Зәмил дигән сүзне сайламый. Алар тоже дус дип тәрҗемә ителәләр. Друг, товарищ дип. Аулия ул менә шушы йөрәктәге дус, иң якын дус дигән сүз ул. Буларны шулай бит инде дус итеп булмый, шулай да. Тагын бер хәлне сөйләп китәм инде, мөхтәрәм кардәшләр. Автобус белән авылга кайтып барабыз, студент чакта. Безнең авылга кайтканда Раифа аркылы кайтырга кирәк. Раифский монастырь аркылы. Раифа монастырена кайта яшь егетләр, алар послушник булганмы инде, поп булганнармы инде, теге белмим, яшь егетләр инде алар, кара киемнән, шулай бит инде. Һәм бер остановкада утыра инде әбиләр, татар әбиләре. Авылга кайтучылар. Бу послушниклар, бу яшь егетләр, алар бит инде әдәпле, тәрбияле, шулай бит дини кешеләр. Шушы әбиләргә сумкаларын күтәрергә булышалар. Теге әби инде урамда тора, бу послушник автобуста, сумкасын ала да байтырып, ала да теге куеп тора инде автобус эченә инде. Аннан соң әби үзе керә. Ну, ярдәм итәйин, шулай бит ихлас күңелдән. Шуннан соң шулай ярдәм итеп торганда, карап торам, бер әби ике куллап сумкасын алдыра байтырып,
Автобуста кешегә күтәргәне, тегендә поп тора. Астагфирулла. Теге астагфирулла дип сумкасын тартып алып айтты. Бирми тегенгә. Аны күрсәгә син теге, ул менә теге аны уйнап булмый аны шулай бит. Теге яулык бәйләгән, ак яулык бәйләгән әби ул. Ике кулак күтәрде сумкасын. Күтәреп җиткезгәч теге попны күрде, шайтан күрде. Астагфирулла ди. Сумкасын кире куйды. Теге поп кире китте аны, ул ялды теге. Әбине шулай иттереп иткәчте инде. Менә мөхтәрәм кардәшләр, теге шундый бу әби белмим, ул нинди нәрсәдә тәрбияләнгәндер шулай. Мин әйтмим аны намаз укый торган әби дип инде. Бу әбинең күңелендә шундый теге хисләр белән үскән инде ул. Ул аны теге кичкенә чагыннан шулай бит аңлатып аңа шулай дигәннәр, аны бу әби ул кешене күңеленә кертәсе килми. Аның ярдәмен дә хәтта ул ничектер кабул итә алмый ул аны. Аңлыйсызмы? Мин әйтмим ул дөрес эшли дип, тегеләй болай дип. Мин әйтәм, менә шушы кешенең әбинең гамәле шулай бит. Ул инстинктив гамәл. Ул аны белеп эшләми, ул аны авызына беренче килгән сүзе астагфирулла. Шулай бит. Астагфирулла. Берсендә минем артка бер хатын кыз килеп керде дә машина белән инде. Мин машинадан чыкканы, мине күрделәр. Алла. Теге сакалдан түбәтәдән мин машинадан чыкканы. Бер сүз әйтәм, алхамдулилла әйтәм. Кешенең Аллаһ Тәгалә шулай исенә төшкән. Бу инстинктив рәвештә әйтелә торган сүзләр бу. Инстинктив рәвештә шулай. Менә шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде дуслык дигән әйбер менә шушы мөселман кешесен якын итү, дус итү дигән нәрсә булырга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әлбәттә, кем Аллаһ ризалыгы өчен ярата, кем Аллаһ ризалыгы өчен дошманлаша, кем Аллаһ ризалыгы өчен бирә, кем Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бирми, киресенчә, аның иманы камил ди. Ягъни бөтен нәрсәне Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә кирәк. Берәр кешене яратсаң, Аллаһ ризалыгы өчен яратырга кирәк. Шуңа күрә син мөселман кешесен Аллаһ ризалыгы өчен яратасың. Менә мөселман кешесе синең нәфсеңгә ошамаса да, әмма син аны яратасың икән, шушы мөселман булуы аркасында, димәк синең иманың дөрес. Мин шуңа күрә дусларыма гел әйтергә яратам, бергә җыелганда мәктәп иптәшләр, дуслар, мин сезнең белән, әгәр дә сез мөселман булмасагыз, мин сезнең берегез белән дә дус булмас идем әйтәм. Син зануда. Син күп сөйләшәсең. Синнән сасыйс килә. Синең хатының ямсыз. Әгәр дә сез мөселман булмасагыз, мин сезнең берегез белән дә дус булмас идем. Менә аралашып йөргән кешеләр арасында 60 яшьлек бабайлар да бар. Менә мин яшь егет, 22-не уздым гына әле. Мин 60 яшьлек бабай белән нишләп дуслашып йөрергә тиеш? Шулай бит. Ул карт белән. Аның авызында һаман үткәнен сөйли инде ул шулай бит. Әллә кайсы вакытларны сөйли инде ул. Мин аның нәрсә сөйләгәнен ятлап бетердем инде. Берәр историяны башласам, яна үзем бетерәм хәзер. Миңа нәрсә кирәк ул? Ул карт кеше. Ләкин ул мөселман. Ул намаз укый. Менә шушы безне берләштерә. Шушы безне дуслаштыра. Менә шул рәвешле бер-береңне яратсаң, шуның өчен синең иманың камил була. Дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Шулай ук ислам дине безгә бер-беребезне дошманлаштыра торган әйберләрдән ерак булырга куша. Бер-беребезне дошманлаштыра торган әйберләр бар. Нәрсә ул? Ул, мәсәлән, алкоголь һәм азарт уеннар. Нәрсәгә тыела ул безгә? Тыела менә шушы бер-береңне дошманлаштырмас өчен дә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннама юриду шайтану ан юқига байнакум ал-адавата вал-багда фил-хамри вал-майсир. Шайтан сезнең арагызда дошманлык, бер-берегезне симәс хисләр уятырга тели, азарт уеннар белән һәм алкоголь белән ди, хамр белән. Ягъни алкоголь тыелган, ул зыянны булганы гына түгел. Азарт уеннар тыелган, чөнки акчаңны гына ытыласың түгел. Монда бар дошманлык арада туа. Арада дошманлык туа. Менә карта уйнап утыралар кешеләр, мәсәлән, шулай 6 кеше карта уйнап утыра. Аның берсе генә атачак ахырда. Бишесе бу кешегә дошман булачак. Теләсәң, нинди генә азарт уеннарын алсаң да, ул сугыштыра торган уеннар ала. Кешеләрнең араларында дошманлык барлыкка килә. Шуңа күрә аукционнар да тыелган ислам динендә. Бер-береңне сатуына каршы төшәргә ярамый. Мәсәлән, берсе килде дә әйтә:
Мин бу табарны алам 10 сумга. Икенчесе килә дә шул ук вакытта әйтә, мин 15 сумга алам ди. Менә бу тыелган. Ла бай'у аля байгы ахикум ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Бер-берегезнең сатуына каршы төшмәгез ди. Чөнки бу дошманлык тудыра. Теге кеше хәзер моңа дошманлык белән карый башлый. Андый әйберләр бар мөселманнар арасында, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә альхамдулилlah эчмибез, азарт уеннар уйнамыйбыз. Безнең арада бу әйбер хәзер дошманлык тудыра алмый. Әмма дошманлык тудыра торган башка әйберләрдән дә качарга кирәк. Кай вакытта мөселман менә мәчетләр арасында футболлар оештыралар, футбол уеннары. Ул яхшы әйбәт спорт, тегесе монсы. Кай вакытта шундый чираклар да булды, сугыша башлаган чираклар булды. Уен ахырында. Бер-берсенә сүгенгән чираклар булды. Ни өчен? Чөнки ярыш бара. Ярыш барган вакытта син хискә бирелеп китәсең, син теге инде кешене хәзер яратмый башлыйсың. Мин шуңа күрә үзем мәсәлән нинди генә азарт уеннар булса да мин яратмыйм аны. Рәнди ата торган, ытыла торган әйберләр булса, мин анда катнашырга яратмыйм. Мин читтә генә карап утырырга яратам. Беренчедән мин жүгерергә яратмыйм. Шулай тирләп йөрергә яратмыйм. Икенчедән менә шушындый аның ягы бар. Үзеңнең күңелеңдә бу кеше мине җиңде яки бу кешене мин җиңдем дип анда начар хисләр уянса, бу чиракта инде Алла сакласын, шулай бит гынахка кирип китәргә мөмкинсең. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, бер-берең белән бәхәсләшергә дә ярамый шушындый тавыш чыкмасын өчен. Кай вакытта бәхәскә кирип китәсең, кирәкмәгән бәхәскә. Ике мөселман кешесе бәхәсләшә, берсе әйтә Lamborghini яхшы ди, берсе әйтә Ferrari яхшы ди. Усыра сугыша булар хәзер бәхәсләшәләр. Ну, ни мәгънә монда бәхәсләшүдән шулай бит. Алар эзләсәләр иде хаклык ислам динендә. Аларның бәхәсе менә шушы. Lamborghini яхшымы, әллә Ferrari яхшымы? Land Cruiser яхшымы? BMW яхшымы? Шулай бит. Алар бәхәсләшәләр. Кирәкми, монда туктат. Аның мәгънәсе юк аның. Икесе дә яхшы булсын, яки икесе дә начар булсын. Яки әйт, ярар дигән, Ferrari яхшы дигән, синдә дә юк ул Ferrari, миндә дә юк ул. Барыбер. Шулай бит. Ярар яхшы дигән син аңа. Сине гомердә аласың түгел. Синдә, миндә шулай бит инде. Алсаң да кирәкми ул бездә, җир булмый аның белән. Ул мәгънәсез машина ул. Мин алып карадым. Хәзрәтләр бит инде алар Ferrari'да җиреп карарга тиеш бит инде, диме? Ул хәзрәт булып эшләүдән ни мәгънә инде алайсың? Пассажир булып син. Уенчыкның өстенә утырып. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең күп бәхәсләшүегездән мәгънә юк. Илля мәгәр сез изгелек кылсагыз, яхшылыкка чакырсагыз, яки булмаса кешеләрнең арасын дуслаштырырга тырышсагыз ди. Булай бәхәсләшүдән файда юк ди. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, бер мөселман кешесе икенче мөселман кешесен калдырырга тиеш түгел, онытырга тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Мен хаҗара ахаху санатан фахуа касафки дамихи." Әгәр дә бер мөселман кешесе икенче мөселман кешесен бер елга калдырса ди, калдырып китсә, аның белән аралашмаса дигән сүз, аның канын кыйган кебек булыр, үтергән кебек булыр ди. Найсигезгә чирегез әле, сезнең мөселман кардәшләрегез арасында инде бер ел буе аралашмаган кешеләр бармы? Бар. Шулай бит. Анда җавап та кирәкми. Бар. Минеке дә бар, сезнеке дә бар, бөтенебезнеке бар. Аның канын кыйган кебек буласың ди. Бер ел буе аралашмасаң, шушы мөселман кардәшең белән аны калдырып китсәң ди. Булай гына ничек кенә булса да. Әйтик, мәсәлән, синең мөселман кардәшең каядыр тора. Менә син балыкка йөрисеңме? Син утыр да мөселман кардәшең янына барып кайт. Я булмаса, син ял итәргә йөрисеңме? Утыр да мөселман кардәшеңнең хәлен белергә барып кайт. Менә сиңа ял була. Телефонын бел, шалтырат. Шулай бит, туганнарына барып кил, үзен белмәсәң. Безнең андый аралар юк. Беләсезме, безнең андый элемтәләр юк. Без кешене күрәбез дә, аның белән бүген сөйләшәбез, рәхәтләнеп чәйләр эчәбез, утырабыз, дуслашып йөрибез, иртәгә без аның белән араны эзләбез. Эзләбез инде бөтенләйгә. Менә мондый аралашу, мөхтәрәм кардәшләр, калдырып китү мөселман кешесен, ул аның канын кыйган кебек була, аны үтергән кебек була ул. Чөнки бетте. Без бит аңлыйбыз, әгәр кеше белән аралашмасаң, тора хисләр суына. Ул кеше сиңа кирәк түгел аннан соң. Башка кешеләр барлыкка килә башлый. Алар да шулай ук килеп китә башлый. Бу кешенең дөньяда таяныр кешесе дә калмый. Аның дусты да калмый. Менә кай вакытта бар шундый мөселман булмаган кешеләр,
шалтыратып хәлләрне белешеп торалар. Мин аларга сокланам, әйтәм, сез молодцы егетләр. Сез бер вакытта да кешеләр белән элемтәне измисез. Молодцы. Мөселман булмасалар да, теге намаз укымасалар да, әмма алар бу принципны беләләр. Һәм шуңа күрә аларга тормышта җиңелрәк яшәргә дә Аллаһ Тәгалә аларга булыша. Бизнеста да җиңелрәк алай иткән очракта. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шушындый безгә сүзендә әйтә. Шуңа күрә дә мөселманны яратырга кирәк шулай бит инде, һәм арада бер-береңә карата начар хис булмасын. Начар хис булмасын, дошманлык хисе булмасын. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның безгә әйтеп калдырган сүзләре. Теләсәң дә теләмәсәң дә моны үтәргә кирәк. Инде иншаллаһ русча сөйләшеп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, сегодня вы попали. Почему? Потому что часы не работают, и я не знаю, сколько говорить. У нас тут был человек, который следил постоянно за часами. Он меня вот так показывал постоянно. И его сегодня нет. Дорогие друзья, сегодня я говорю о тех вещах, что сеет вражду между мусульманами. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, так дружил людей, что они становились ближе родственников. Мусульмане становились настолько близкими друг к другу, что они готовы были отдать ради друг друга все, вплоть до жизни. Им было не жалко. Вот такие отношения должны быть между мусульманами, где бы они ни находились и в какое бы время ни жили. Самый близкий для тебя друг на этой земле – это другой мусульманин. Он понимает тебя лучше всего. Он поклоняется Аллаху, субханаху ва тааля. Он понимает, что ты берешь тахарят, что ты читаешь намаз, что ты не ешь свинину, не пьешь алкоголь. Он все это понимает. Когда просто, например, даже вот есть человек, работает в организации. Я, говорит, еду из командировки. Я вожу людей, говорит. Позади меня сидит начальник, как бы. Его непосредственно начальник. Ну, женщина, но тоже начальник. Женщина тоже начальник может быть, да? Такое тоже бывает. Я, говорит, и он говорит, а можно, говорит, я остановлюсь на 10 минут, намаз почитаю? Начальник говорит, нет. Начальник говорит, нет. А если начальнику скажешь, можно я остановлюсь? Живот крутит. Что скажет начальник? Остановись. Конечно, правильно? Остановись. Если ты там что, безобразничаешь, да? То в машине будет ехать уже неудобно. Если ты говоришь начальнику, можно я остановлюсь, покурю, я не хочу, чтобы вы дышали моим табачным дымом, начальник что говорит? Конечно, вы обо мне заботитесь. Но когда человек говорит, можно я остановлюсь на 5 минут, на 10 минут, намаз почитаю, он говорит, нет. Тебя в этом мире поймет только мусульманин. Потому что для немусульманина твой намаз, он ничего не значит. Как будто ты играешь. Хобби. Ты можешь его пропустить, а и потом почитаешь там. Для него это не важно. А для тебя это сродни концу земли, если ты пропустил намаз. Конец жизни, все. Понимаете? Поэтому только мусульманин может тебя понять. И твоим самым ближайшим другом является мусульманин. Самым близким другом, который находится у тебя в сердце. У каждого человека должен быть такой друг в сердце, чтобы в любой момент поговорить, пообщаться. Вот такой друг должен быть. И счастлив тот, у кого есть такой друг. С кем можно просто разговаривать ни о чем. Или помолчать просто. Или пожаловаться, и он все поймет. Только мне не жалуйтесь, я потом на вагазах это рассказываю. Поэтому вот такой мусульманин, дорогие друзья, самый близкий друг. Но что может вызвать вражду между друзьями? Самая первая причина – это зависть. Самая причина, самая, так скажем, банальная причина, элементарная, глубоко копать не надо. Новых истин открывать не надо.
Есть старая истина просто. Зависть вызывает вражду между друзьями. Я уже рассказывал вам историю. Были два друга. Не разлей вода мусульмане. Шайтан никак не мог их поссорить. Один был слепым, другой был глухим. Они были очень сильные друзья. Ну, глухой он, соответственно, по губам читал, а слепой не видел, но слышал. Они были друзьями, общались между собой. Шайтан никак не мог их рассорить. Однажды шайтан расстроился, сидит, приходит одна женщина и говорит: что, говорит, расстроился, шайтан? Шайтан говорит: вот есть два друга, я никак не могу их рассорить. Всего-то, говорит. Сейчас, посмотри, говорит. Подошла женщина к глухому и сказала: вот тебе подарок, половину отдай своему другу, а друг рядом сидит. А друг сидит рядом. И говорит: вот тебе подарок, половину отдай своему другу. И ничего не дала. Ничего не дала. И ушла просто. Сидят, через некоторое время слепой говорит глухому: слушай, ты половину подарка дашь, может быть, мне? Глухой говорит: у меня, говорит, ничего нет. Слепой говорит: ну я же отчетливо слышал, что какая-то женщина подошла к тебе, дала подарок и сказала: половину отдай другу. У меня, говорит, ничего нет, она ничего не дала. Я, говорит, слепой, конечно, говорит. Ничего не вижу. Но я же, говорит, не глухой. Она же не может просто прийти, сказать тебе что-то и уйти, правильно? Ты хочешь весь подарок себе забрать. Слово за слово. И поссорились. Поэтому женщина может то, что не может шайтан. Мораль. Мораль, да? Мораль всей басни такова, что женщина может то, что не может шайтан. Это одна мораль. Другая мораль, когда начинает завидовать, то есть этот слепой начал завидовать, он сказал: мой друг обладает подарком, и мне не дал, у него сейчас больше подарка. Здесь есть зависть. Если бы не было зависти, он мог сказать: ну ладно, не хочешь — не давай. Пусть тебе будет. Весь подарок пускай будет ему, правильно? Он же мог так сказать. Если бы он желал своему другу искренне того же, что и себе, так скажем, да, и всех благ. Поэтому, дорогие друзья, зависть может испортить отношения мусульман. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Валя тахасаду» – не завидуйте друг другу. Зависть – это причина того, что люди не приходят в ислам. Ахль китаб, обладатели Писания, христиане и иудеи, почему не пришли в ислам, знаете? Не потому, что они не верили пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Аллах Та'аля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Вадда кафиру мин ахли китаби лау юраддунакум мин ба'ди иманикум куффаран хасада мин инди анфусихим». Очень много, говорит, из ахли китаб, обладателей Писания, если вы их позовете, говорит, исламу, они откажутся, завидуя вам. Почему завидовали? Они завидовали, потому что пророк не пришел из христиан или из иудеев. А пророк пришел, причем величайший пророк пришел из неотесанных арабов, из дикарей, у которых раньше не было своей книги, ни Библии, ничего не было. Они вообще не знали столько о пророках, как знают христиане или иудеи. Они их вообще не знали понятия единобожия. Вот это, говорит, стало причиной зависти. И тоже, когда вы, например, делаете дават кому-то, понимаете, что человек вам не отвечает, потому что завидует. Спорит с вами, потому что завидует. Чему завидует? Он завидует тому, что вы познали эту истину, а он не познал. Раньше вас. И теперь от вас эту истину он принимать не хочет. Потому что когда мы делаем дават, когда мы говорим поклоняться одному Богу, пророку, и все чудеса говорим, здесь никак не поспоришь уже. Ни с одной стороны ни научно, ни философски здесь подойти нельзя, а спорить нельзя, это все. Можно только
противостоять из-за высокомерия и зависти. Больше ничего. Больше ничего, дорогие друзья. Также, чему завидуют? Вот это было сказано про них, про обладателей Писания, но это нам тоже относится. Бисмиллахи рахмани рахим. Они завидуют людям тому, что им дал Аллах Та'аля. Понимаете? Если мы кого-то завидуем, даже брату-мусульманину, мы завидуем тому, что это ему Аллах Та'аля дал. Ну дал твоему другу Аллах Та'аля Бентли. Ездит он, наслаждается, и ты ему завидуешь. Если ты крепкий в имане человек, ты должен понять, это ему Аллах Та'аля дал. Он это не заработал, не украл. Ну даже если украл и заработал, да, это считается, что это ему дал Аллах Та'аля. Это не важно. И поэтому, если у тебя есть претензии, вечером приходи домой и Аллаху скажи: «О Аллах, почему ты мне не дал этот Бентли, а ему дал?» Да? Где твоя справедливость? Попробуй с ним вот так поспорить. Конечно же, не получится, дорогие друзья. Вот поэтому мы должны понимать, если что-то у кого-то есть, там, квартира что-то, да, хорошая, там, машина, не знаю, работа получше или еще что-то, это дал ему Аллах Та'аля. А Аллах Та'аля, Он дает, Он знает, что кому давать. Не надо с ним спорить, это бесполезно, только себе вредишь. Радоваться надо за этого человека. Пророк саллаллаху алейхи сказал: «Дабба илейкум да'уль умами каблякум аль-хасаду валь-багдау, хи аль-халикату халикату дин валя халикату шагри». Пророк саллаллаху алейхи говорит: вас поразит та же болезнь, что была у народов до вас. Какая болезнь? Зависть и ненависть друг к другу. Вас поразит, говорит, та же болезнь. Сахабов этого не было, они не знали, что это такое. Они, наверное, друг на друга смотрели и говорили: фантастика. Быть такого не может. А мы говорим реальность. Мы говорим реальность. Завидуют друг другу мусульмане. На почве этой зависти может дойти даже до клеветы или до еще чего-нибудь плохого. На почве зависти, потому что другой-то причины нет. Из-за чего он может оклеветать или плохо сказать о своем брате-мусульманине? Только зависть. Беспричинная ненависть. Пророк саллаллаху алейхи говорит: Багда, говорит, ненависть, вот эти две вещи, говорит, они, говорит, парикмахеры, то есть стригут. Но что они стригут? Они стригут религию. Они не стригут, говорит, волосы. Эти вещи стригут твою религию. Уничтожают твою религию. Ненависть к брату-мусульманину и зависть. Ты сам себя уничтожаешь. Ты начинаешь, так скажем, выбрасывать свои хорошие дела. Поджигать их напрямую. Пророк саллаллаху алейхи говорит: клянусь, говорит, Аллахом, вы не уверуете, пока не полюбите друг друга. Вера связана с любовью друг к другу. Если чтобы твоя вера была правильная, ты должен полюбить брата-мусульманина. Пока не полюбишь, твоя вера не будет правильной. Когда один из сахабов, Абу Зар, рады Аллаху, если не ошибаюсь, сказал про Биляля, что он сын черной женщины, негром его обозвал. Пророк саллаллаху алейхи ему сказал: «Иннака мруун фика джахилия». В тебе, говорит, есть джахилия. В тебе есть что-то времен джахилии. Ты уже начинаешь обращать внимание на расу, на происхождение и ставишь на второе место уже ислам. Все, ты скатился. И тогда он просто упал на землю и сказал Билялю: сделай со мной все, что хочешь. Можешь растоптать меня. Он понял, на какую он ошибку допустил. Поэтому мы должны любить друг друга ради Аллаха. Ислам и религия, наша вера, она должна быть скрепляющим фактором между нами. Какими бы мы ни были, внешне или по происхождению. Может быть, среди нас есть какой-то там... Однажды меня звонят и говорят, спрашивают: сколько людей, говорит, пришли в мечеть? Я говорю: 100. Сколько из них татары, говорит, а сколько из них не татары? Я говорю: у нас людей так не делят. У нас пришли 100 человек, 100 мусульман.
У нас так не делят людей. Татары, не татары. Есть и русские ребята тут, по-моему, да? Таджики, узбеки есть, наверное. Киргизы, может быть, есть. Может быть. Здесь, конечно, у нас их меньше всего. Здесь больше, конечно, татарно. Но, тем не менее, в мечетях их много. У нас так не делят людей. Они мусульмане, какими бы они ни были. Красивые, некрасивые, грязные, чистые, они мусульмане. В первую очередь, дорогие друзья. Поэтому ты должен их любить ради веры. Вот это очень важный момент. Пророк ﷺ говорит, сказать ли вам, что поможет вам распространить любовь между вами? Пророк ﷺ говорит, побольше приветствуйте друг друга. Говорите салям. Саляму алейкум, саляму алейкум. Видели? Саляму алейкум. Побольше саляму алейкум надо поприветствовать друг друга. Пророк ﷺ говорит, перед судным днем люди будут давать салям только знакомым. Поэтому салям нужно давать знакомым, незнакомым. Мусульманин надо давать салям. Саляму алейкум. Это поможет полюбить друг друга, потому что это имя Аллаха ас-салям. И ты желаешь этому человеку мира. Вкратце прочитаю еще несколько хадисов, тут осталось мало времени. Пророк ﷺ говорит, вас постигнет болезнь, которая была, говорит, у народов до вас. Пророк ﷺ говорит. Люди спрашивают, что это за болезнь? Пророк ﷺ говорит, заносчивость. Придирчивость, заносчивость. Второе – высокомерие. Батар. Высокомерие будет среди вас. Потом вы начнете гнаться и соревноваться из-за мирских вещей. Вот сосед больше, значит, надо догнать. Уезжает на вахту, зарабатывает больше и все. Да. У нас, я же говорю, говорят, вот татарин там работоспособный, работящий, поэтому деревни у них крепкие, машины хорошие, там дороги хорошие, туда-сюда, ничего подобного. Татары такой же ленивый народ, как и остальные. Никто работать не любит. Просто у татар очень сильно развито чувство зависти. Это помогает нам соревноваться. Понимаете? Вот татарин, он покрыл свою крышу профнастилом. Вроде бы уже. Залез в долги, профнастилом закрыл, лежит дома, видит, у соседа металлочерепица. Он уже лежать не может. Он уже лежать не может. Он ищет работу, идет к родственникам, занимает деньги. Я же говорю, уходит куда-то, жену отправляет к своим родственникам, сам к своим родственникам, но покроет металлочерепицей. У нас та же деревня, у нас самый старый дом практически у нас в деревне. Самые старые ворота у нас, деревянные еще, у всех уже железные практически. А почему у них железные стали, знаете? Потому что один человек поставил, и все нормальные, хорошие деревянные заборы и ворота снесли, они стоят еще, они могут стоять еще 20 лет, снесли и поставили железные. И про нас уже плохо говорят. 3 сына, говорит, у вас, вот вы, говорит, 3 сына у вас, а у вас тот же старый ворота, все тот же забор, тот же старый дом, про нас говорят. В этом году, иншаллах, хотим тоже уже. Деваться некуда. Да, альхамдулилля. Одни ворота мы подкопали, чтобы как будто падает. Куда деваться, понимаете? Вот это заставляет нас, татар, двигаться вперед. Да там никакой работоспособности там речь не идет. Мы такой же ленивый народ, как и все остальные. Никто работать не любит. О чем вы говорите? У всех одно начало. От Адама алейхиссалям. Какой бы он народ ни был. Да. Поэтому вот это, дорогие друзья, у нас есть. Будем соревноваться, говорит, между собой. Вот в этих мирских вещах. Между вами будет ненависть, говорит. Будет зависть. Пока вы окончательно друг друга не возненавидите и не начнется между собой убийство. Между мусульман начнется убийство. Это сейчас идет практически
во всем мусульманском мире. Убийство между мусульман. Вот. Не хотим сейчас народности какие-то брать. Это мусульмане, то есть между мусульманами. Вот это причина. Причина мирская. Коротко. Виды зависти. Есть 3 вида зависти. Первое, когда ты завидуешь богатству кого-то, или там кто-то чем-то обладает, и хочешь, чтобы у него это исчезло. Это богатство. Это плохая зависть. То есть ты желаешь чего-то плохого своему брату. Самая страшная зависть. Сейчас такая зависть может быть у мусульман, то есть они видят, брат разбогател, хорошо живет и говорит, пускай у него машина сломается, дом сгорит там, туда-сюда там жена к нему вернется обратно и так далее, и так далее. То есть начинает ему желать всего плохого, так скажем, да? Это зависть уже, понимаете, это уже зависть такая, черная зависть называется, да. Вот это запрещенная. Вторая зависть, когда ты видишь богатство у своего брата и желаешь себе того же. Да, это хорошая зависть, белая зависть, но тоже не особо поощряемая, потому что ты эту зависть в себе все равно держишь. И не равен час, эта зависть может перерасти в черную зависть. Белая стать черной. Здесь может быть такое. Потому что были люди, вот, например, когда у Харуна было много богатства, были мусульмане, с Муса, алейхиссалям, они говорили, ох, если бы у нас было то же самое. То есть, они не говорили Харуну ничего плохого, но они себе желали того же. Это тоже зависть. Третья зависть, когда ты видишь зависть у себя. Кстати, вот с завистью бороться это практически бесполезно. Все равно она появляется. Если кто-то думает, что у меня нет зависти, он ошибается. Зависть – это нормальные чувства, это инстинктивные чувства, которые помогают развиваться, еще раз говорю, да? Но у тебя появляется зависть, что ты начинаешь делать? Ты начинаешь делать дуа этому человеку. Ты увидел его на машине хороший, и сразу же, о Аллах, прости ему его грехи. Сделай эту машину ему, чтобы она служила ему 50 лет, чтобы он вообще никогда не менял ее, да? Ты начинаешь делать ему хороший дуа. Шучу, конечно, да? Чтобы эта машина не ломалась у него, чтобы он менял ее на другую, на еще более лучшую. Дом построил, да Аллах, дай ему еще один, еще получше дом там, и так далее, и так далее. Со второй, третьей женой, конечно, я вот сомневаюсь. Да? Да, это уже там, я еще не знаю, там, если увидел, да, человек живет хорошо, о Аллах, дай ему вторую жену, это я не знаю, вот здесь сомневаюсь, хорошее это желание или плохое. То есть делаешь ему хороший дуа, начинаешь, желать ему хорошего. Сам начинаешь ему помогать в чем-то. Вот это, иногда вот, например, видишь, сосед что-то строит, тебя зависть берет, расширяет участок, гад. Да? Там, не знаю, забор получше делает, да? Там дом строит, там, не знаю, заливает там все бетоном. И чуть-чуть у тебя зависть закралась немножко. Что ты должен сделать? Выходи, скажи соседу, давай помогу тебе. Вижу, тебе тяжело, там, у тебя жена вон бегает с лопатой. Пускай она идет домой, я тебе помогу. Вот это и есть хорошая зависть. Самое хорошее – это чувство истинно верующих. И, иншаллах, пусть Аллах Та'аля даст нам именно такие хорошие благие чувства. Ужас, уже час. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء